Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 12 июль, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Һәр елның 12 июлендә халыкара бортпроводниклар көнен билгеләп үтәләр. Бу көн стюард яки стюардесслар көне буларак билгеле. Бәйрәмнең гасырга якын тарихы бар. Шунысы кызык, Алманиядә 1928 елда барлыкка килгән бортпроводникка бар тик ир кешеләрне кабул иткәннәр. Төс биткә чибәр булган хатын-кызларны 2 ел узгач кына ала башлаганнар. 1943 елның 12 июлендә Курск шәһәр астында Бөек Ватан сугышының иң зур бәрелешләренең берсе танк ырышы була. Аның нәтиҗәсендә дошман 10 мең сугышчы һәм 400 танк югалта. елның 12 июлендә илебезнең мәдәнияттың символы булган Михаил Глинканың «Жизнь за царя» операсы белән Санкт-Петербургта зур театр ачыла. Аны патша Александр II хатыны Мария Александровна хөрмәтенә Мариинка дип атыйлар. Бүгенге көнгә кадәр театр Россиядә генә түгел, дөньяда да иң алдынгы театрларның берсе булып тора. Ямлы җәй айларының күркәм бер үзенчәлеге бар. Җиләк җимешләренең өлгерү. Юкагына әлеге ел фасылын җиләкле җәй дип йөртмиләр бит. Җиләк ашауның кагыйдәләре дә бар. Алар турында тапшырубызның даими эксперты табиб Илдус Латфуллин сөйләп китер. Җиләк җыю гадәте ул безнең халыкка хас нәрсә, ул безнең гадәт. Аны начар нәрсә дип әйтеп булмый инде, әлбәттә җиләк ул витамин, ул файдалы нәрсә. Ләкин кай вакытта, кай бер моментларын белеп торырга кирәк. Беренчедән, җиләк җыйганда ул экологик яктан чиста урында җыелган булырга тиеш. Чөнки менә хәзер соңгы елларда моның турында бик күп әйтелә. Мәсәлән, бу 2021 елда Америка педиатрия академиясы без балаларга ашата торган җиләк җимешләрдә металлар бик күп дип саный һәм шуның турында аерым бер зур позиция, бер ход чыкты шуңа багышланган. Бу чынлап бик зур проблема. Без җыя торган җиләкләрдә, җимешләрдә кайчакта металлар бик күп була. Шуның өчен җиләк җыя торган урын ул экологик яктан чиста, саф урын булырга тиеш. Заводлар янында җыелган, ниндидер теге хайваннар асрый торган фермалар, ашлама саклый торган складлар янында җыелган җиләкләрне ашарга ярамый. Һәм менә экологик яктан иң начар урыннар ул юл буйлары. Чөнки машиналар чыгара торган газларда анда металлар бар. Менә шушы металлар җиргә сеңеп, аннары җиләкләрдә, җимешләрдә туплана. Шуның өчен җиләк җыйган урын ул бик кайдыр бик теге урман эчендә, кайдыр ерак юллардан ерак урыннарда җыелган булырга тиеш. Һәм әлбәттә чисталык мәсьәләсе. Җыелган җиләк ул теге яңгыр юып алган гына түгел, аны кеше үзе дә юып алырга тиеш. Бүтән ашарга яраклы булмаган яфракларын алып куеп, әйбәтләп юып ашарга кирәк аны. Һәм әлбәттә җиләк җыйганда үзебез белән балаларны алабыз битендә бит. Үзем дә исемдә бәләкәй чакта җиләк җыеп йөргәннәр. Балаларга карап торырга кирәк. Чөнки балалар беренчедән ашарга яраклы булмаган җиләкләрдән ашарга мөмкин. Икенчедән, хәзер менә соңгы елларда ишеткәнегез бардыр, безнең якларда агылу үләннәр күбәя. Борщевик дигән үлән күбәя, башкалары күбәя. Алар баланың тиресен без ел сайын күрәбез аны. Менә шушы борщевик башка үләннәр белән үзенә тиресенә кагылып алып, шуның белән янган тирләр бар. Балаларга карап торырга кирәк. Җиләк үзегез белән аласыз икән табигатькә, балаларга күз колак булып торырга кирәк. Юмыша ашалган җиләк җимеш әлбәттә ишәгә авыруларына китерергә мөмкин. Ул дизентериядә булырга мөмкин, башка авыруларда булырга мөмкин. Һәм тагын шуны онытырга ярамый, җирдән тарала торган гельминтлар бар, паразитлар, геогельминт дип атыйбыз без аларны. Таксакары бар, мәсәлән, аскаридлар бар, эхинококлар бар, башкалар бар. Алар җир аша тарала. Шуның өчен әгәр дә бу җиләк җирдә җыелган икән, аңа теге туфракның бәләкәй генә тузаннары эләккән булса да, шуның эчендә менә бу паразитларның күкәйләре булган булырга мөмкин. Соңгы елларда паразитлар күбәя. Шуның өчен сак булырга кирәк. Беренчедән җыйган җир ул канализацияләрдән, туалетлардан ерак булырга тиеш. Икенчедән ул чиста җирдә җыелган булса да, аны бару юарга кирәк. Аны бару юарга.
Җәй айлары традицион ял вакытыда. Ковид белән бәйле сәясәт һәм илебезнең Кара диңгез буендагы һава торышының кискен булуы ял итү урынын сайлаганда бик игътибарлы булырга мәҗбүр итә. Кайсы юнәлешкә өстенлек бирергә, нәрсәләргә аеруча игътибар итәргә? Бу турыда студиябезнең кунагы, туристик компанияләр җитәкчесе Айдар Бакировтан сорап белербез. Хәерле көн, Айдар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көннәр. Бик шатбыз сезне күрергә студиябездә. Коронавирус белән бәйле вакыйгалар ял итүчеләр санын киметтеме дип сорамакчы булам. Киметте инде, чөнки пандемия бик каты барды. Туризмга халык инде күп илләр ябык булды, күп халык авыртты, күп халык чит илгә барып авыртам дип, ләкин анда медицина булмас дип, куркып инде 1-2 ел пандемия беткәнне көтәм дип, идә утыра, шундыйлар да бар. Россия эчтәге туризм белән шөгыльләнәсезме? Без бөтен туризм белән шөгыльләнәбез. Чит илгә дә җибәрәбез, кем тели, безнең туган як бик матур, туган якта да ял иттерәбез. Татарстанда бигрәк тә кайсы урыннар кызыксындыра? Татарстан ул йөрәктәге май куып жаткан туган ил инде, бөтен менә Татарстанның любой җиренә бар, бөтенесе инде шундый туган, матур булып, якын булып тоела. Ләкин менә безнең шәһәрне, Казанны алсак, бу Европа шәһәрләре дә андый матур түгел хәзер, шундый юллар матур, зданиялар матур. Чит илгә чыгырга теләк белдергән халыкның нинди нечкәлекләргә игътибар итәргә кирәк? Чит ил инде менә безнең белән границалар күп илләр ачтылар, күп илләр пока границы формально без ачтык, но чит илдән безнең туристларны пока кабул итмиләр. Кем безнең туристларны кабул итә, аларның өчен инде в основном иш төрле анализ кирәк. Это или прививка булырга тиеш, кайбер илләр безнең прививканы кабул итә, или ПЦР кирәк. В основном 72 сәгать до вылета. Или же анда теге антитела инде, сарылар инде. Кем авырып чыккан и теге яңа авырган, белә, что антителалары зур, шул мәсьәләдә ярый. Ләкин булар андый случайлар менә үзегез күрәсез, Кубада азакы менә вакыт бик күп безнең туристлар, кем авырган, или кем ПЦР биреп очкан, или кем привитой, аларга положительный тест куеп, Кубада обсервациягә яптылар инде. Андый мәсьәлә дә була. Шуның өчен безнең дипломатлар шул вакытта ничектер аларга ярдәм итәләр бугай. Әйе, дипломатларның эше шул, безнең бөтен халыкка ярдәм итәр өчен. Шуның өчен нәрсә әйтәсем килә инде. Кем шикләнә, конечно, бар теге ПЦР перед вылетом ясала инде. Анда кешенең положительный тест булса инде, кеше очмаса, аның путевкасы яна дигән сүз. Аңа акча бер кеше кайтармый, чөнки билетлар алынган, отель түләнгән. Шундый кешеләр өчен инде страховка ясап була. Специальный положительный ПЦР булса, ул теге үзенең участковый табибына, системасына барып инде официальная справка алып, авыру өчен ишеп калмаса, акчасы страховой компания аша кайтарыла инде. Тулайым кайтарыламы? Яисә инде күпме проценты гынамы? Төрле страховкалар бар, тулы страховкалар, анда 100% кайтала, бар франшиза белән, анда инде бер 10-15% тотылып кала торган страховкалар. Франшиза булган страховкалар алар инде арзанрак тора. Путевка алганда инде безнең классический направлениялар бар инде, җәйкене менә Казаннан халык һәр вакыт Төркияне яратадыр иде. Хәзер как раз самый сезон, кеше күп килә, күп оча. Ләкин менә нинди тагын бар илләр, кайда сезонное снижение цен дигән әйбер бар, әйеме? Ләкин менә шул Мальдиваны алсак, в основном ул кышкы направление иде. Җәйкене анда яңгырлар иде. Шуның өчен кышкыны кеше йөридер иде, җәйкене бик сирәк анда очадыр иде. Хәзер үзебез күрәбез, климат инде дөньяда әкренләп
алынышынып бара, и шуның өчен менә хәзер бик күп халык Мальдивага җәйкене бара. Анда мин әйтәм, менә 80% сезгә повезет. Кыйнып кояш күреп кайтасыз, но бер-ике анда әз генә сирәк кенә кому-то может и не повезти, яңгыр булырга может. Әйе. Но аңа карамастан Мальдива хәзер бик арзан. Менә кем Төркияне сайлый, и Мальдиваны карый фактически әйбәт 5 йолдызлы Төркия, Мальдива бәясе белән фактически туры килә. Шуның өчен вот кемдер үз бюджеты белән, кто даже не мог мечтать о Мальдивах, мне там хәзер это все становится доступным. Күп очракта Казаннан самолетлар туры очамы? Яисә инде чартерлар күбрәкме? Бар төрле направлениялар. Вот основной шул Казаннан кайда без очабыз, значит, Казаннан турыга Төркиягә очалар. Аннан Египетка очалар. Казаннан турага, күптән инде Египет бар. Ләкин Казаннан очабыз Каирга, Египетның башкаласына. Аннан инде автобус белән трансферлар Хургада белән Шарм-эль-Шейхка илтәләр. Анда трансфер инде ерак, читен, но ләкин кем ярата, ул Египетка. Тагын анда Каирдан Александрия ягында курортлар якынрак бар. Ул инде теге Средиземный диңгездә. Кем теле Египетны карап, шул пирамидаларны карап алар, шул якка баралар инде. Анда трансфер ерак түгел. Шул ук диңгездә ял итәләр. Аннан, значит, Эмират бар инде Казаннан турыга. Хәзер бәяләр бик яхшы. Чөнки эссе дип карый инде. Шулай сезон түгел Эмиратта. Шулай сезон түгел, чынлап та эссерәк инде, җәйкене үзем дә бер 3 рәт, 4 рәт ял итәргә туры килде. Кем эссене ярата, хәзер Эмират буенча инде бәяләр бик яхшы. Су үтә дә җылы. Әйе. Аннан шул Кипр бар инде. Вот. Грецияны көтәбез, ничек булып бетер. Турыдан куялармы быел, куймыйлармы, Мәскәүдән уже куя башладылар. Шушы неләрне, илләрне. Юллама белән чит илгә барырга теләгән кешегә нинди киңәшләрегез булыр иде? Иң беренче чиратта нәрсә эшләргә тиешләр алар? Иң беренче кем чит илгә җыела инде, иң беренче үзенең сәламәтлеге турында кайгыртырга тиешләр. Менә мин нәрсә дип әйтәм, үзегез күзәтеп торабыз. Чит илдә инде прививкалар, нинди илдә күп ясалган прививкалар, алар инде бу чирне җиңеп баралар. Безнең илдә инде бик күп ышаналар инде төрле әйберләргә, чипизация, мировой заговор, тигесеменсе любой ни табалар инде, сәбәп табалар, прививка ясатмаска инде. Андый пессимист кешеләргә әйтер идем, менә сез әзрәк открытый доступта информация бар, карагыз Америкада, Европада, Израиль илләрендә нинди статистика, и аннан үзегез нәтиҗә ясагыз. Анда прививка үскән сайын кешенең авырту бетә бара. Шуның өчен мин нәрсә әйтердем? Үзегезне саклагыз, прививкалар ясатыгыз, и әйбәт надежный турфирмага барып, путевкалар алып, гаиләгез белән ял итеп кайтыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә бүген килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Бернигә дә карамастан, менә бу ял итү сезоны сезнең өчен барыбер дә уңышлы булсын. Ял итүчеләр саны күбәйгәннән күбәеп торсын, һәм инде алар чит илгә киткәч, бер дә авырмасыннар, исән-сау үзебезнең илебезгә әйләнеп кайтсыннар иде. Рәхмәт чакыруыгызга. Телевидение фондындагы язма белән бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме матур көн, файдалы атна башы теләп, сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашабыз. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.
Әлбәттә сусасың суларын эчәргә, шифалы чишмәләр актылар. Ихтимал, Кидерә, яра